Бүген 1 апрель күлке һәм шаярту көне. Инде Совет чорыннан килгән күркәм традицияны яңартып, язучыларның Тукай клубында шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесе оештырылды. Каләм осталары кемнәрдән һәм ни өчен көлә? Хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова күреп кайтты. Нигә тәйдәш киләсеңме син юкмы? Җыйдыңмы син? Әлегә беркем дә күрмәй. Җыелмыйлар булмый. Язучылар берлеге шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесендә җыелдылар. Иҗади кичәнең төп максаты шаяртырга, җырларга, күңел ачырга, татар мөхите белән тагын да якынрак танышырга. 80 елларда безнең Шытыйм дигән әйбер бар иде. Ул шаяннар һәм тапкырлар мәҗлесе. Аны безнең Рабит Батулла оештырды. Ул бик популяр иде. Biz endi şuşa şarаны ничектер менә яңартырга булдык, үзебезчә күтәрергә булдык. Һәм бүгенге көндә безнең менә бу кичәдә үзебезнең танылган язучыларыбыз, әзерлек инде сатирага якын язучыларыбыз, әзерлек сатира сөйли белә торган, юмор сөйли белә торган кешеләр бүген чыгыш ясаячак. Әлеге кичәнең алып баручылары Азат Зарипов һәм Илназ Миниханов аеруча тамашачының игътибарын җәлеп итте. Танылган шагыйрьләр, иҗат сөючеләр сәхнәдә чыгыш ясап күпләрне таң калдырды. 1 апрель инде ул елмаймаган кешеләрне дә елмайта торган. Бала вакыттан инде без әбиләрне, кемнәрнедер бабайларны алдаштырып шулай гомер буе шул 1 апрельне башка бәйрәмнәрнең ничектер төсе булса да 1 апрельнең төсе бер кашан да уңмый. Шаяннар тапкырлар мәҗлесе. Ләкин аны бит кайбер матбугатта язалар һәм телевидениедә ШТК дип сөйлиләр. Ягъни шаяннар тапкырлар клубы. Ул ШТК дигән сүз тел төртелеп калганда. Шытым бирү. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.